20 февраль көнне хөрмәтле милләттәшебез Каимова Флёра Шагит кызына 70 яшь тулган. Шул уңайдан улы Илфат, килене Зөлфирә, кызлары Гөлшат, Гөлназ, кияве Айрат, оныклары Айгөл, Альмира, Алина, Алсу, Аделия, яшь киявеләре Салават, Ленар һәм оныкчалары Самира, Сабина, Карина котлап, аңа иң җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә ашыгалар. Газиз әниебез 1952 елның 20 февралендә Самара өлкәсе Иске Ярмәк авылында якты дөньяга килгән. Кечкенәдән үк бик акыллы, шук, тырыш бала булып үсеп, бары 8нче сыйныфны гына тәмамлап, авыл хуҗалыгы тармагында авыр булган эшкә сыер савучы буларак урнаша. Әле яңа гына чәчкә сыман ачылып килгән гомер мәлендә 17 яшендә киявгә чыга. Үзенең бу адымына бер генә дә үкенми дияргә кирәк. Әтиебез Каюмов Тәлгат Хәбир улы белән алар 50 елдан артык бергә гомер итеп, 3 бала, 1 ул һәм 2 кыз үстерделәр. Татулыкта һәм мәхәббәттә үскән балалар укып, олы тормыш юлына бастылар. Бүгенге көндә инде барчабызның да үз гаиләләребез, үз тормышыбыз. Әни 30 елдан артык фермада эшләп лаеклы ялга чыкты. Эшендә аны барысы да хөрмәт иттеләр. Ул алдынгылар рәтендә һәр вакыт булды. Намуслы хезмәте өчен почет грамоталар һәм медальләр белән бүләкләнде. Ул бер дә тик тормый, нәрсәгә генә алынса да бар эше уңа. Аеруча бакча эшләрен ярата, сөеп гөлләр үстерә. Кышкы кичләрдә ыйыклар, бияләйләр бәйли. Аш-суга да әнкәй бик оста. Тәмле бәлешләр сала. Анарга килгән кешеләр тәмле ашлар ашамыйча, чәй эчми китмиләр. Кызганычка каршы 3 ел китте инде әнинең бер үзе генә калуына. Әтине безнең арадан заманның начар шире ковид алып китте. Әни дә, без дә бик кыен кичердек әтине югалтуыбызны. Берни дә эшләтергә юк, язмыш шулай язылган ул. Әни дуга намазлар бик күп укып үзен юата. Хак Тәгалә ризалыгы өчен 5 вакыт намаз укый. Безгә бар яктан да олы үрнәк ул. Әни дигән бөек исемне яклап чыгалган. 3 баласына иң кадерле фәрештә булып, төннәрен йокламаган, көннәрен борчуда үткәргән кеше ул безнең әни. Аның сыман безнең өчен кадерле кеше бүтән галәмдә юк. Әниебез бик йомшак күңелле. Олыгайдык күптән, ләкин Газиз әниебез өчен һаман сабый калдык. Ул гел безнең хакта борчылып яши. Бик акыллы, бик сабыр кеше. Кадерле кешебез, әнкәебез. Бүген юбилеең белән котлап, иң зур теләгебез озын-узак саулыкта, иман байлыгында матур гомер ит. Син исән булсаң, без бәхетле булырбыз. Иртән торып бүген дуга кылдым. Әниемә саулык сорадым. Көне нинди матур, күрәсезме? Бәйрәмеңә аны юрадым. Әниемә күз тимәсен әле. Һаман чабып йөри гел эшләп. 1 минутка ял итергә аны утыртып та була тик көчләп. Утыр әле әни яннарыма, кабул итче безнең теләкне. Бирер идек килсә хәлләрдән ул япь-яшь булган яңа йөрәкне. Яшәтер дә идек меңәр еллар, синең янда рәхәт булуы. Нинди бәхет, балаларым дигән сүзләреңне ишетеп торуы. Котлы булсын әни юбилеең, теләгебез сиңа исәнлек. Бирсен Раббым бәхет сәгадәтен, гомер азагына җитәрлек. Кадерле Флёра Шагитовна, якыннарыгызның теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Әйдәгез, бергәләп рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Самавыр іші жылап, ипи салыр үшін еш қызу. Қапқалар, ашықлар, тәрәзәдә утылар, бәхет әнекәйдә син болу. Қапқалар, ашықлар, тәрәзәдә утылар, бәхет әнекәйдә син болу.
бақытлы сәғат